9-нче мисал. Бу җитешсезлекләр ни өчен каралмас? Күзләре белән күреп инкар итәрләрме? Күзне ачкан вакытта күзнең нуры күккә ирешеп, йолдызларны ва айларны күрер. Расулы акрам саллаллаху алейхи ва салам галам күзенең нуры булса, бер кичәдә хак тагаланның кудраты белән бу кадәр җирләрне сәйр итсә, ни гаҗәпләнәсең? 10-нче мисал. Күк йөзе бийектер. Улуклыгын Аллаһыдан башка беркем белмәс. Бу улулыгы белән көн дә бер мәртәбә дәвер итәр. Анда ни кадәр хәрәкәт барлыгын Аллаһ Тәгала үзе белер. Үзенең дустын кишәнең бер өлешендә әгълайи галингә илтергә кадирдер. Аллаһ Тәгаләнең кудрәтенә шик юктыр. Бәлки кайберәүләдән мондый эшләр чыкты. Шуларның берсе Шәйх Рукнеддин Сәмнәки әйтер. Таң беленеп, күпмедер вакыт үткәннән соң, иртәнге намазны укырмын, дуаларымны кылырмын. Соңыннан тәваҗҗәхкә утырырмын. Бу галәмнән чыгып, бер гайры галәмгә барырмын. Ул галәмдә 120 мең ел гыйбадат кылырмын. Һәр елда 360 көндер. Һәм һәр көндә 5 вакыт намаз укырмын. Һәр ел 30 көн ураза тотармын. Кайчан тәваҗҗәхтән башымны күтәрсәм, кояш туган булыр. Яки иртәнге аш вакыты булыр. Бу сүзләрне аңларга кыендыр, ләкин яшерен серләрне белүчеләр өчен кояштан раушандыр. Шулай ук Хуҗа Мәхмүд Парсаның Фазлил Хитаб исемле китабында Ты заман һәм ты мәкан бәянында Миғраҗ кыйссасын исбат иткәннән соң әйтелер ки, Җинаид Багдадиның мөритләреннән бер мөрит Дәҗлә дип аталган бер урында гөсл алырга килде. Суга кирип чумды. Судан калкып чыккач, үзенең Хиндстанга килеп эләгүен күрде. Анда хатын алды, балалары булды. Ничә ел тереклек кылды. Шуннан соң суга кирде. Чумды. Янә калыкты, күрде ки, үзе Дәҗлә канарында, киеме дә салып куйган җирендә тора. Аннан үзенең бүлмәсенә килде. Дәрвишләр ул вакытта тәхәрәт алып намазга хәзерләнеп торалар. Җомга көне иде. Хәзрәти Гали кырамаллаху вәҗхәху дә аягын бер өзәнгегә куеп, икенче аягын куйганчы бер Коръан хәтем кылар иде. Миғраҗ кыйссасы монда тәмам булды. Инде моннан соң Пайгамбер саллаллаху алейхи ва салам могҗизаларының бер ничәсен монда язарбыз. Пайгамбердән гадәттән тыш эш чыкса, аңа могҗиза диләр. Пайгамберлек килмәстән элек күрсәтелсә, аңа ирхаз диләр. Ва әгәр бер әулиядән чыкса, аңа карамат диләр. Ва әгәр бер гавам мөминеннән садыр булса, аңа мәгънәт диләр. Ва әгәр бер кафирдан чыкса, аңа истидраҗ диләр. Шул рәвешле Фиргауннан ва ялганчы Мөсәйләмәдән садыр булды. Киссалары мәшһурдыр. Сахабалар Расулуллах саллаллаху алейхи ва саламның 3000ләп могҗизасы булганын хәбәр итәләр. Без шуларның кайберләрен китаплардан күчереп, бу китапчыкка яздык. Һәр пайгамбәрнең дөрестлегенә дәлил могҗизадыр. Мәсәлән, кояш көндез булуына дәлил. Кояш чыкса, көндез булды дип әйтәбез. Пайгамбәрнең дөрестлегенә дәлил булырга бер могҗиза булса да җитәр иде. Шуны да әйтергә кирәк, могҗиза ике өлештән гыйбарәттер. Берсе хиссидер, башка пайгамбәрләргә бирелгән могҗиза кебек. Шулай ук бу китапта язылган могҗизалар кебек. Ва берсе гақлидер. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саламның үммәте башка пайгамбәрләрнең үммәтеннән хөрмәтлерәк булганы кебек. Шулай ук Коръан кебек, чөнки башка могҗизаларга карый ап ачыктыр. Камилләр моны белерләр. Аның өчен башка могҗизалар да булды да бетте. Ва бу Коръан кыяматка хәтле калачактыр.